И 24-й грех, 24-й грех. Әл-кәззабу фи галиби аквалихи. Күп сүзләрендә ялганчы. А? Ягъни күп ялган, күп ялганный. Кто много говорит ложного, кто много лжет. 24 грех – это ложь в большинстве своих словах. Аллах Тааля сказал, сказал Аллах Тааля, сура Гафир, 28 аят, «Инна Аллаха ля яхди ман хуа мусрифун кадзаб». Поистине Аллах не наставит на прямой путь, не поведет прямым путем, не поведет правильным путем тот, кто является мусриф, исраф делает, то есть переходит границы дозволенного. И тот, кто является кәззәб, и тот, кто много лжет. Аллах, дөреслектә Аллаһ Тәгалә туры юл белән алып бармас кем? Мусриф, ягъни шикләр, куелган шикләрне, гадәти куелган шикләрне чыга, һәрбер нәрсәнең шиге бар, шулай бит? Һәм ул ул шикләрне нәрсә эшли? Чыга. Мусриф дип атала. Монда инде сүз буенча мусриф. Ягъни сүзләрдә шикләрне чыга. Сүгенә, мисал итеп. Тот, кто, например, тот, кто в словах переходит границы, тот, кто матерится, спрашивает, машинада барганда ярыймы сүгенергә? Субханалла, альхамдулилла, Аллаһу акбар сүзләре бар. Яхшырак. Нет, материться нельзя. А? Не понял. Возможно, я не помню такую хадису, но карарга кирәк. То есть материться не разрешено. Еще что может быть? Переход границы. Балаңа карата, балаңа каршы дога кылу. Делать дога против своего ребенка. Это очень распространено. Бу татарлар арасында бик нык таралган. Баласына син шундый бул, син әйләнеп машинаң белән шулай бул, тегеләй бул дип әйтүчеләр бар бит шулай. Әз генә. Вот, это дога. Әйе. Әти, әни бу сүзләрдән ерак булырга тиеш. Тырышырга тиеш. Бу бит балаңа карата дога. Аннары соң аптырый, ни, ни өчен ул шундый? Шул хәтле дога кыла да көн саен. Аннары соң аптырый. Нәрсә булды балама? Ник каян шул хәтле бәла, хәсрәт күрә? Да. Потом думает, откуда столько бед пришло моему ребенку, а сам каждый день там говорит, да чтоб ты с собой так, да чтоб ты такой, и так далее, и так далее. Ләгънәт кылу, проклинать тоже. Ләйсәл муъмину билләган, мөмин кеше, мусульман кеше ләгънәтче түгел диде пәйгамбәребез. Мусульман не проклинающий. Чөнки есть еще такое, что кеше лаеклы ләгънәткә булма, ләгънәткә лаеклы булмаска булырга мөмкин. Лаек булмаска мөмкин. И еще, если ты кого-то проклял, и он рядом с тобой, һәм ул хаклы, мәсәлән, он по правде заслуживает проклятия, и Аллах Тааля ему отправил что? Газап җибәрде, наказание җибәрде. Бу очракта бу газап сиңа да кагылырга мөмкин. Это наказание может и тебя задеть. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, однажды племя одно хыянәт кылды, предало пророка, саллаллаху алейхи вассалям, из сподвижников убили, и пророк, саллаллаху алейхи вассалям, один месяц им дога кылды аларга карата. И сказал, отправь им голод, который был при Юсуфе. Беләбез, да, 7 лет там хорошо было, и потом голод пришел. И Юсуф төшне күреп әйтте нәрсә? Запасайтесь для это, голодных годов. И вот, говорит, отправь им голод, как голод при Юсуфе. И корылык килде. И ул кырылык пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә хәтлек җитте. Аларның да ризыклары бетте. Потому что Аллах отправил наказание, но все же взаимосвязано. И аларга да менә бу кырылыкның это, нәтиҗәсе Мәдинәгә дә килеп җитте. Хәтта ашарга тапмадык диде бер нәрсәдә. Вот поэтому мусульманин что просто так не проклинает. Ләгънәт кылмый. Һәм ләгънәт сүзен вообще телдән ераклаштырырга кирәк. Онытырга кирәк. Забыть надо это слово. И тут Аллах Таля кәззәб сказал. То есть Аллах не ведет лживых людей. Кто много лжет, Аллах Таля одной из причин того, что ему гилем бирельми. Знания не даются. Трудно что-то заучить, запоминать. Аллах Таля его все время фитнәләргә керә, смуталар и так далее. Аллах Тагаля, сура Зарият, 10 аят, сказал, Кутиляль харрасун. Харрасун сыйфатлы кешеләр халяк булсыннар. Пускай погибнут харрасун, ягъни ләгънәтле булсыннар. Кто такие харрасун? Без ложь проходим. Значит, харрасун это те, кто что? Ялганлыйлар. Ләкин нинди ялганчылар? Чөнки ялганчы кәззәб дидек. А монда харрас дип әйтелә. Харрас дигән ялганчы ул, который врет, говорит про людей, основываясь на предположениях. Ягъни догадками. А он такой, наверное. То есть ему что-то сказали, и он из Батламада не узнал точно. И уже говорит, а он такой-то, он такой-то, он такой-то, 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 и что? И может даже добавляет что-то. Который говорит, основываясь на предположениях. И Аллах говорит, кутиль аль-харрасун. Что они? Халяк булсыннар. Пускай погибнут, ләгънәтле булсыннар. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән ерак булсыннар. Кто говорит догадками, то есть не разрешается про кого-то говорить, только основываясь на что? На слухах. Ягъни кеше сүзенә генә нигезләнеп, кыйле ва кале дип әйтелә гарәп телендә. Кыйле ва кале әйтте, әйтелде. Основываясь только на это, на предположениях, кого-то обвинять в чем-то, это очень большой грех. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам әйтте, «Иннал кәзиба яһди иләл фуджур, ва иннал фуджура яһди илән нар, ва ла язалу р-раджулу якзиба лиякзиба хатта юктабу инда Аллахи кәззабан». Дөреслектә ялган гөнаһка илтә. Поистине ложь приводит к грехам. Ягъни ялган һичшиксез нәрсәгә китерәчәк? Гөнаһ эшләүгә. Ялган үзе гөнаһ. Һәм ул шулай ук нәрсәгә китерәчәк? Бүтән гөнаһны эшләүгә. Ложь сама по себе является грехом, но и также оно приведет к другим грехам. Ва инналь фуджура яһди илян нар. Гөнаһлар кая илтә? Е, Пәйгамбәребез әйтте, ә гөнаһлар җәһәннәмгә илтә. А грехи приводят к огню. Ва ла язалу р-раджулу, и не перестанет человек. Кеше туктамас ялганнарга. Аллаһ каршында ялганчы дип язылганчыга кадәр. И человек не перестанет врать, пока не запишется перед Аллахом у Аллаха как лжец. Монда кагыйдә бар. Правила из этого выходит. Нинди кагыйдә? Кайбер кешеләрнең ниндидер сыйфатлары бар. Сыйфат дигән әйбер, ягъни аңа җиңел аны эшләргә. Какое-то качество может быть, и качество означает, что легко ему это делать. Ему присуще это. Его не напрягает это. Мәсәлән, сабырлык. Ему легко терпеть. Терпящий человек, говорит, да, какой он это, сильный дип әйтәләр. Какой он щедрый, говорят. Если человек не так раз-два дал, и все. А, например, все время что делает? Дает щедрый. Однако кайбер кешеләрнең юк андый сыйфатлар. И тут вот пример, как приобрести. Нәрсә эшләргә? Что надо делать? А? Юк, күп эшләргә. Әйе. Сабырлык телисең икән, значит, надо что стараться? Есть место, где терпеть? Терпишь. Есть место, где терпеть? Терпишь. Тяжело, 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 пока ты не станешь терпеливым. И наоборот, ялган. Ты не обманщик, не обманывал, ялганламадың. И вот один раз соврал, второй раз соврал, третий раз соврал, не остановился, тәүбә кылмадың, не покаялся, не исправился. Четвертый, пятый и стал что? Много делать. А потом что стало? Сыйфатың. Шундый сыйфатлы булдың. Ялганчы. Ялган инде ялган әйтте генә дип булмый инде синең турында әйтү. Ә нәрсә ялганчы дип әйтелә. Также и хорошее качество в этом продолжении этого хадиса «Ва инна сыдка яхди иляль бир». Поистине сыдк, тугрылык изгелеккә илтә, диде Пәйгамбәребез. Дөреслектә тугрылык изгелеккә илтә. Поистине правдивость приводит к благочестию. Яхшы гамәлләр кылуга. Ва иннал бирра яхди иляль джанна. И поистине благочестие ведет изгелек кая илтә? Җәннәткә. Һәм кеше туктамас тугры булудан Аллаһ каршында тугры дип язылганчага кадәр. И человек не перестанет говорить правду, пока не, будет, не запишется перед Аллахом правдивым. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Айятул мунафиқи саласа". Мунафиклар мунафикның өч сыйфаты бар. Безнең бар ике нифак, ике мунафиклык. Лицемерие дип аны тәрҗемә итәләр. Два лицемерия есть. Первое лицемерие ышануларда, убеждение. Кайчан кеше эчтән мусульман түгел, ләкин тыштан үзеңнең мусульман дип күрсәтә. Когда человек внутри кафир, не верит ни в Аллаха, ни в ангелов, никого, но внешне показывает себя мусульманином для какой-то цели. Это что? Ышану ягыннан лицемер. А есть гамәлдә лицемер. Лицемерие, мунафиклык гамәли дип атала. Гамәл, гамәлдәге булган мунафиклык. Гамәлдәге булган мунафиклык ул диннән чыгармый. Ләкин нәрсә булып санала? Мунафикның сыйфаты дип санала. Кеше, мусульман кеше аннан ерак булырга тиеш. Мусульманин должен далек быть от этих качеств. Потому что это лицемерие в делах. Лицемерие есть в убеждениях, это то, что выводит человека из ислама. Есть лицемерие в делах, это то, что не выводит человека из ислама, однако делает человека большим грехом. И есть опасение, что этот человек станет лицемером. Есть опасение, что этот человек станет лицемером. Какие же это сыйфатлар? Монда өч әйтә, бүтән хәдистә дүрт дип әйтә, и это не значит, что вот эти только качества, но это основные качества. Иза хаддаса кадаба. Сөйләсә ялганлый. Беренче. Если говорит, то врет. Первое качество. Если говорит, то врет. Второе качество. Иза ваада ахляфа. Вәгъдә бирсә, тотмый. Если дал обещание, не сдерживает обещание. Второе качество. Третье качество. Ва тумина хана. Әманәт тапшырсалар аңа хыянәт кыла. Если ему доверились, то он предает. Вот три. Да? В другом хадисе приходит дүртенчесе өстәлә. Ва иза хасама фаджара. Әгәр дә бәхәсләшсә кеше белән, чикне чыга. Если припирается с кем-то, спорит с кем-то, ведет тяжбу, поссорился с кем-то, то что делает? Переходит границы. Четвертое. Истину показывает ложью, ложь показывает истину. Хакны ялган итеп күрсәтә, ялганны хак итеп күрсәтә. Вот бу сыйфатлардан мусульман кеше нәрсә булырга тиеш? Ерак булырга тиеш. Мәсәлән, мисал итеп, күп кешеләр менә өстен, өстән генә карыйлар. То есть поверхностно смотрят. Например, шул ук Тумина хана, если ему доверились, то он предает. Уйлыйлар, например, что-то дали там или что-то доверили, там крупную обычно смотрят. А, например, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вәсәлләм әйтә, если кайчан кеше белән сөйләшәсең, һәм ул як-якка карады сөйләшкәндә, бу әманәт диде. Ягъни як-якка караган булса, ягъни беркемгә дә моны сөйләргә ярамый, ул әйтмәсә дә, сөйләмә дип әйтмәсә дә, як-якка караган икән, ягъни бу сүзне сөйләргә ярамый. Вот, ему доверились, а он что сделал? Предал. Это обычно хатын-кызларда таралган. Если узнала одна женщина, обычно говорится, то узнала 10. Ну я же только ей сказал. А то я ей только это, я же только это сказал. Я только так и вот так весь город узнал. Следующий нәрсә дә тагын ялган була ала. Ман тахаллама бихульмин лам яраху куллифа ан якъуда байна ша'iратайн яум аль-киямати ва лан яф'аль. И инна афраль фирья ан юрия раджулу айнейхи ма лям тарая. Самым, кто увидел сон? Төш күрде. Һәм төштә булмаганны сөйләде. Күрмәгәнне сөйләде. Обманул. И сказал то, что не видел во сне. Я во сне видел так-то, так-то, он по правде нәрсә эшләмәде. Күрмәде, әйе. Ике чәч арасында утырырга кушылачак кыямәт көнендә һәм эшли алмаячак, диде. Һәм икенче хадистә әйтә, иң ялган, иң ялганлы ялган. Самая лживая ложь. Самая лживая ложь. Нинди була булырга мөмкин? Самая лживая ложь – это когда человек говорит то, что не видели его глаза. Күзләре күрмәгән нәрсәне күрдем дип әйтүче. Это про что имеется в виду? Про сон, төш турында. Ягъни төшеңдә ялгану, ялганлау, төшең хакында ялганлау ярыймы? Юк, ярамый. Ягъни ике шеш арасында утыру түгел, ә инде дөрес тәрҗемә итмәдем мин. Хәзер дөресен әйтәм. Ике ячмень бар бит? А? Әйе, ике арпа менә шул орлыгын бергә бәйләргә кушылачак. А? Ну, менә шул не сможет. Менә шулай это мучиться будет вот так. Булмаганны сөйләгәнгә. Булмаганны сөйләгәнгә. Шагыйрь бит әйтелә. Бутадым тәрҗемәне. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте, бу Самра ибн Джундуб исемле хадис, исемле сахабәдән килә, ул озын хадис, һәм шунда бар бер кешенең авызын монда хәтлек, затылок. Ничек була? Затылыкка хәтлек җыртачаклар кыямәт кабер газабында. Улай алып, железный крюк, и вот так будут рвать. И так, а? И также нос. В нос будут засовывать и до затылка. И также глаза. В глаз. И вот так будут рвать до затылка. Кто это? Кому это? Кемгә бу? الرجل يغدو من بيته فيكذب الكذبة كذبة تبلغ الآفاق. Өйдән чыгып китеп, ялган сөйләүче. Һәм ялганы уфукларга җитә, диде. Уфукларга җитә. Диктор новостей. Сукыр кеше белән саңгырау кеше гөнаһ эшли аламы? Сукыр кеше? Сукыр и саңгырау. Эшли ала, нигә эшләмәсен? Нинди гөнаһ эшли ала инде алар? Ишетмиләр, сөйләшмиләр. Сукыр кеше ялган сөйли ала. Сукыр кеше зина кыла ала. Сукыр кеше урлый ала. Кеше үтерә дә ала. Много грехов может. Может, да. Әйе. Әйе. Күз белән күп гөнаһлар күз белән бәйле түгел бит. Саңгырау кеше мисал итеп видит, что какой-то человек что-то сделал. Видит. И передает то, что сделали. А он неправильно понял, только основываясь на глаза передает. Не слышал там или еще что-то. Ягъни бу инде шундый газап булачак. Ягъни ничек? Авызы, рот будут рвать до затылка, глаза, нос, вот так, пока одну сторону рвут, жертала, и переходят на, и начинают другую, вот это все заживает сразу. Потом и это начинают, и анарсын бу якка күчкәч, вот это все что делает? Яңадан үсеп чыга. И менә болай кыямәт көненә хәтлек. Ни өчен? Уфукка җитәрлек ялган сөйләр. Ягъни өйдән чыкты шул максат белән. Из дома выходил только для того, чтобы врать. Һәм сәхабәләр әйтәләр иде, сподвижники говорили, у мусульманина, у верующего могут быть разные качества, но не может быть хиянет, не может быть хиянет или кадиб. У мусульманина, у верующего может быть разные качества, не может быть только предательство и ложь. Ягъни мөэминнең бөтен сыйфатлары була ала. Хиянет белән ялганнан башка, диде. Ягъни бу мөэминнең нәрсә? Бу, ягъни аеручан ерак булырга тиеш бу сыйфатлардан. В особенности далек должен быть от этих качеств. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте дип әйтелә, ләкин дөреслегрәк бу сәхабәләрнең сүзе. Инна фил маарид ла мандухатун анил казиб. Дөреслектә ике мәгънәле сүзләрдә ялганны алмаштыра торган нәрсә бар диде. Ягъни дөреслектә ике мәгънәле сүзләр ялганны алмаштыруга җитәрлек диде. Поясня, двухсмысленные слова хватает для того, чтобы заменить ложь. Если надо соврать, то используй что? Ялганнарга кирәк булса, ялганнама ике мәгънәле сүзләр куллан. Ике мәгънәле сүзләр куллан. Мисал итеп китерәләр. Ишеккә шакый кеше. Һәм әтисе әйтә, мин өйдә булуымны әйтмә балага. Һәм бала чыга да, теге кеше әйтә, әтиең өйдәме? Ул әйтә, мәчеттә эзләгез аны. Әйтми, өйдә түгел дип. Мәчеттә эзләгез аны. Ике мәгънә була инде ул. Әйе. Әйтмәде бит ул. Өйдә булмаганны. Мәчеттә эзләргә генә кушты. Иә. Кайчан Ибраһим алейхиссәлам пример. Кайчан падишах әгәр дә Мисыр бугай падишахы, да? Матур хатын кызларны үзенә җыя иде. Әгәр дә ирле булса, ирләрен үтерә иде. Һәм Ибраһим алейхиссәламның хатыны бик ошады аңа. Һәм Ибраһим алейхиссәламнан сорагач, кем бу? Бу минем апам диде. Сеңлем или сеңлем, сестра по вере. Ягъни бер диндә дигәнне. Ләкин әйтмәде по вере дип. Ә әйтте нәрсә сестра диде. Хатыным дип әйтмәде, ә нәрсә дип әйтте? Сеңлем диде. То есть что? Не соврал, но и что? Правду сказал, просто не в том смысле. Не в том смысле. Двухсмысленно. То есть есть у некоторых слов смысл, если слово скажешь, то люди понимают с одним смыслом, но ты намереваешься другим смыслом, который люди обычно не пользуются. Кулланмый торган сүзне это, кулланасың. Менә бу әйберләрдә ул ялганны алмаштырыр өчен җитә, диде пәйгамбәр, сахабәләр. Ягъни, әгәр дә ялганнарга кирәк булса, ялганнаганчы нәрсә куллан? Ике мәгънәле сүзләр. Ике мәгънәле сүзләрне бер очракта гына кулланырга ярамый. Нельзя использовать в одном случае. Каком? Перед судьей. Перед судьей не разрешается такое использовать. То есть, когда ты по-другому скажешь, бүтән мөселманның хакын алмакчы буласың, когда ты хочешь право отобрать у другого мусульманина. Следующий хадис. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте, гөнаһ буларак җитәр кешегә, әгәр дә ул һәрбер ишеткән сүзне сөйләсә. Достаточно человеку греха говорить все, что, если он говорит все, что слышит. Ни өчен? Потому что когда он говорит все, что слышит, в этих словах может быть ложь, а может быть правда. Ул сүзләрдә хак та булырга мөмкин, ялган да булырга мөмкин. Һәм һәрбер ишеткәнне сөйләсә, ялганны һичшиксез сөйләячәк. Һәм бу ялган нәрсә эшләячәк? Таралачак. Һәм гөнаһ булып җитәрлек кешегә диде, һәрбер ишеткән сүзне сөйләү. Достаточно человеку греха говорить все, что он услышит. Поэтому нельзя говорить. Һәрбер ишеткән сүзне сөйләргә ярамый. Нельзя говорить все, что услышал. Надо подтверждение найти сначала. Правда это, ложь это, ялганмы ул, хакмы ул. Хәтта хак булса, даже если это истина, не всегда разрешается говорить истину. Хәтта хакны кайбер очракта нәрсә эшләргә ярамый? Сөйләргә ярамый, потому что может смуту вывести. Фитнә чыгарырга мөмкин. Следующий хадис. Аль-муташабби'у бима лам ю'та калабиси саубай зур. Булмаган кием белән зиннәтләнгән кеше ике гөнаһлы кием кигән сыман, диде. Тот, кто одевается или украшается тем, что у него нету, как человек, одевающий греховные одежды. Пример, бу хадис ни өчен әйтелде? Бер хатын-кыз, одна женщина, сорады пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләмнән, спросил у пророка саллаллаху алейхи ва сәлләм. Ягъни ул ирнең, ул хатын-кызның ире бар, ул ирнең икенче хатыны бар. Һәм сорады, ярыймы миңа ирем бирмәгән киемне киеп, ирем бирде дип әйтергә икенче хатын янында. Можно ли мне Одевать одежду и говорить, что это подарил мне муж перед второй женой. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это тот, кто зиннәтләнә, одевает то, что не было дано, то есть показывает, как будто бы это у него, это его, показывает то, что у него нету, по правде. Да еще можно кешеләрне керергә, которые одеваются или украшаются так, как не соответствует их социальному положению. Акчасы булмыйча, мәсәлән, кыйбатлы телефон сатып ала, показывая свое, что? Как будто бы он является... Ничек Салих хәзрәт дөрес әйткән иде, когда ты покупаешь какую-то дорогую вещь, очень дорогую вещь, ты этим показываешь не только то, что ты купил эту вещь, но также ты покажешь свое социальное положение, и значит уже обязываешь себя социально помогать. Ягъни матур машинаны, кыйбатлы машинаны алдың, һәм ул синең нәрсә дәрәҗәңә туры килми. Моның белән син нәрсә күрсәтәсең? Ягъни син бурычка бирә аласың. Бурычка бирсәң, суза аласың бурычны. Акчалата кирәк булса ярдәм, кемгә беренче мөрәҗәгать итәләр? Сиңа, син бит күрсәттең үзеңнең байлыгыңны. Вот, то же самое, когда человек одевает или покупает то, что не соответствует ему, показывает то, что у него нету. Ул ике гөнаһлы кием кигән сыман. Кайбер галимнәр әйттеләр, имеется в виду два греха совершил, две лжи. Кайберләр әйттеләр, инде это баштан алып аякка хәтлек ялганчы. От макушки головы, то есть сверху одел и снизу одел. От макушки до кончиков пальцев ноги лжецом является. Как женщина, которая что? Чтобы разозлить другую жену, говорит, а вот мне муж дает это, то, что тебе не дает. Но она специально делает, чтобы чтобы поссорить ее с мужем. Фактически мужчина же А она это хочет поссорить. Да, заблуждение вести и говорит, что это муж дал. Кстати, это очень это реально, по правде, даже вот есть, кто это так делает. Ике хатынлы. У них свои проблемы. Бер хатын белән бер баш ката, ике хатын белән дүрт ката. Это еще больше проблем. Поэтому это очень ответственным надо быть. Очень спокойным надо быть человеком. Бер нәрсәгә дә игътибар бирми торган. Всегда с одним лицом ходить, что бы ни случилось. И много чего есть. Это очень, очень тяжелое. Поэтому тыелган нәрсә, булмаган нәрсәне күрсәтү. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иякум ва-зан". Заннан ерак булыгыз. Зан нәрсә ул? Предположение. Остерегайтесь предположений. Особенности, если нету доказательств. А возможно так, а возможно сяк и так далее. Фаинна занна экзабль хадис. Поистине предположение самая лживая речь. Иң ялган сүз ул нәрсә? На предположение. Зан. Кашан кеше нәрсәгә нигезләнеп уйга, фикергә, бәлки дигән сүзгә нигезләнеп сөйли башлый. Про людей в особенности. Хотя мы, когда люди видим, что человек делает какой-то грех, и при этом до этого он не делал никакие грехи, мы должны ему найти оправдание. Оправдание этому человеку. Увидели человека с темной бутылкой идет? Возможно, он квас купил, а не пиво. Так? Или перелил туда воду в Темную бутылку. Ищешь оправдание. Увидел с сигаретами, возможно, он отобрал у кого-то и выкинуть их. То есть, если он до этого танылмаган кеше, гөнаһлары белән танылмаган кеше, если не был так, чтобы он делал этот грех, и ты видишь, что он это делает, то надо что делать? Җитмештән артык гозер табырга ул кешегә. Оправдание искать. Возможно, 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 но невозможно наоборот. А он, наверное, притворялся только. А он, наверное, показывает только намаз укый. А он такой-то, он такой-то. Предположениега кеше әйтте, услышал что-то, увидел сразу, что нельзя делать. Хөкем чыгарырга ярамый. Нельзя выводить решение. Быстрые решения обычно самые неправильные решения. Поэтому надо подождать, надо подумать, надо удостовериться и так далее. И последний хадис. Салясатун ля юкеллимухумуллах. Три группы людей, с которыми не заговорит Аллах. Таких хадисов много. Һәрбер хадиста төрле группалар сөйләде. И в этом мәликун кәззәб. Ялганчы падишах. Ул падишах, он король. Нету причины врать. Он и так в его руках что? Власть. Мы не про чашных президентов говорим, а это, короли раньше. В их руках власть. Но при этом он все равно что делает? Врет. То есть кайбер гөнаһлар, некоторые грехи, грехи кайбер очракта, гөнаһлар кайбер очракларда төрле сәбәпләр өчен бүтән шул ук гөнаһларга карата, шул ук төрдән булган гөнаһларга карата зуррак могут быть. Могут быть больше. Мы проходили, что может быть по социальному положению. Вот. Есть король врун, есть обычный человек врун. И сюда зур гөнаһ шли. Оба совершают большой грех. Но вранье короля, он что? Выше грехом. Есть два высокомерных человека. Один бедный, другой богатый. У кого больше грех? У бедного? Что у него есть, чтобы гордиться? Ничего. Высокомерно себя показывать. Нету, и при этом он высокомерно себя показывает. И казиначы бар, два прелюбодея есть. Один старый, другой молодой. У кого грех больше? Старого. У старого, да, нет уже причин, но он все равно делает. Молодой, возможно, есть. Да, вот грехи төрлечә була ала. В зависимости от социального положения, может быть, в зависимости от возраста, в зависимости от места, в зависимости от времени. Төрлечә була ала. Поэтому вот два греха прошли бүген. Клятва гамус, батыра торган. И что? Ложь в словах. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.